Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда вакцинация дәвам итә. Мәктәпләрдә балаларга ничек прививкалар ясыйлар һәм иммунитет күпме вакыттан соң формалаша. Аларны яраталар һәм көтәләр. Ярчылыга гастрольләр белән Гөлияскәр Камал исемендәге театр килә. Укучыларның иммунитетын балаларның ата-аналарының язма рөхсәте белән генә ныгыталар. Мәктәпләрдә балаларга ничек прививкалар ясыйлар һәм иммунитет күпме вакыттан соң формалаша. Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Давай сначала мы тебя осмотрим. Температура у тебя сегодня хорошая. Бу гриппка каршы вакцина ясарга ярый дигән сүз Марк Абдрахманов сүзләренчә прививкаларны ул җиңел кичерә. Малайның әнисе аның иммунитетын ныгыту өчен рөхсәт кәгазенә имзасын куйган. Вакцинироваться против гриппа я не решал, просто мама подписала и все. Она согласна была. Вакцинировался я начал еще вроде бы в 8 лет. Или же чуть раньше. Бүген 56-нчы мәктәптә 6-нчы, 8-нчы, 10-нчы сыйныф укучыларына гриппка каршы вакцина ясадылар. Температураны үлчәүдән тыш фельдшер шулай ук балаларның хәлләрен сорый, аларның токмакларын тикшерә. Ул кызыл булмаска тиеш. Әгәр барысы да яхшы икән, прививка ясарга мөмкин. Беренче сыйныфтан башладым прививкасы. Хәзер мин 10-нчы Б класс сыйныфта. Ел саен итәм. Мәктәпкә балаларның күпчелеге гриппка каршы ревакцинацияләнәчәк дип билгеләп үттеләр. Ата-аналардан язма рөхсәт алынган. Бу прививка кампаниясының төп шартларының берсе. Быелгы уку елында безнең мәктәптә 1450 бала укый. Шул 1450 баланың 1000 баланы прививать итербез дип уйлыйм мин. Гриппка каршы иммунитет 2 атна дәвамында формалаша. Мәктәп фельдшер сүзләренә караганда, вакцина үзебезнең илнеке һәм ул үзен яхшы яктан күрсәткән. В этом году мы прививаем детей вакцины Ультрикс Квадри, которая на данный момент является очень эффективной, формирует стойкий иммунитет на целый учебный год. Она содержит 3 штамма гриппа А и 1 штамм гриппа Б. Ел сайын балаларга елның шушы вакытында эпидсезон башланыр алдыннан вакцина ясыйлар. Моңа кадәр гриппка каршы иммунитет формалашырга өлгерәчәк. Мәктәп хезмәткәрләре сентябрь ахырына кадәр прививка кампаниясе тәмамланыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Төркия белгечләре эш визиты белән Чаллыга республика онкоүзәге филиалына килделәр. Якын арада Төркия табиблары консультацияләр үткәрер һәм Чаллы белгечләре белән тәҗрибә уртаклашыр дип планлаштырыла. Һәм иң мөһиме, консультацияләр бушлай уздырылачак. Tüm Tatar халыклара biz sağlıklı diliyoruz. Тәрҗемәсе Чаллы пациентларына сәламәтлек телибез дигәнне аңлата. Эш визиты белән Чаллы онкоүзәгенә Анадолу клиникасының халыкара бүлегеннән кунаклар Алина Шихапова һәм Марат Шәймәрданов килде. 2 ел элек алар Татарстаннан киткәннәр. Хәзер Төркиядә иң яхшы күп профильле госпитальләрнең берсендә эшлиләр. Алар Чаллы онкоүзәгенә пациентларга түләүсез консультацияләр уздыру мөмкинлеге турында фикер алышу өчен килгән. Такое сотрудничество очень важно и пациентам, и врачам, потому что в таком быстро развивающемся мире необходимо быть на острие науки и практики, чтобы предоставлять нашим пациентам самые современные и лучшие методы лечения. Алина Шихапова сүзләренчә, аларның төп миссиясе пациентларга чит илдә генә түгел, туган якларында, Татарстанда да ярдәм итү. Все пациенты могут получить второе бесплатное медицинское мнение в нашей клинике, если у них установлен диагноз онкология. Наша основная миссия – это помогать нашим гражданам чувствовать себя комфортно за границей, чтобы не было никаких барьеров и, можно так сказать, было меньше эмоциональной нагрузки. Мы всегда рядом, всегда поможем, всегда будем на связи. Төркия кунакларына медицина учреждениесе буйлап экскурсия оештырдылар. Чаллы онкоүзәгенең эше һәм җайланмалары белән таныштырдылар. Мы сейчас будем обсуждать с ними и с докторами нашими. Будет направляться как телемедицинская консультация все результаты обследования, осмотров пациентов. Там уже непосредственно им необходимо это перевести на турецкий язык, соответственно, потому что доктора на турецком. И уже по вердикту этих врачей
будут присылаться их мнения, заключения. При необходимости, если выбор пациента упадет, что он захочет лечиться там, то приглашение его туда. Шул рәвешле Яршолы һәм Төркия медикларына хезмәттәшлеге һәм онкология ауруларын дәвалауның алдынгы ысулларын кертү җайга салыначак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Аларны яраталар һәм көтәләр. 25 сентябрьдән 1 октябрьгә кадәр Яршолыга гастрольләр белән Гөләскәр Камал исемендәге театр киләчәк. Башка артистлары бер юлы 5 премьера тәкъдим итәчәк. Тамашачылар аларны Аяз Гыйләчев исемендәге Татар драма театры һәм Энергетик мәдәният йорты сәхнәсендә карый алачак. Шолыда традицион гастрольләр, аналар улларын көтәләр спектаклен күрсәтүдән башлана. Ул хәрби темага багышлана. Сугыштан соң еллар тасвирләнә. В этом году мы не могли в Татарский академический театр пройти эту тему мимо. Фарид Равкач Бекчентаев именно выбрал эту пьесу, тоже очень интересная, философская, в то же время, я бы не сказал, что она такая сильно грустная, или там в этом спектакле не стреляют. Там больше человеческие судьбы расшифровываются, что-то раскрывается. Икенче спектакль Туфан Миңнуллинның пьесасы буенча дуслар җыелган җирдә. Гастрольләр кысаларында Шолы тамашачылары һәм шәһәр кунаклары режиссер Айдар Җаббаровның Ситса туй спектаклен күрә алачак. Такое оборудование привозим специально для синхронного перевода, но по отношению с другими городами, по Татарстану, по отношению с другими городами, Челны самые меньшие берут наушники. То есть многие понимают и знают татарский язык. Вот это нам тоже очень нравится. Гастрольләр Татар драма театры сәхнәсендә тәмамланачак. Онда Казан артистлары тапшырылмаган хатлар һәм Казанга Тукай кайткан спектакльләрен тәкъдим итәчәк. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Стандарт ая киеме бар кешегә дә туры килми. Ая киеме сайлаганда уңайлылык һәм җайлы булу мөһим факторлар булып тора. Андыйларны Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Ул элекеге балалар дөньясы бинасы үзәк сәүдә үзәгендә урнашкан. Моннан тыш чалалар өчен күп төрле Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Ашыгыз. Күпләр ая киеме сайлаганда кыенлыклар белән очраша, ләкин Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә җайлы ая киемнәре табу мөмкинлеге бар. Бирдә проблемалы аяклылар да үзләренә матур һәм уңайлы ая киеме сайлый ала. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке молнии сбоку нашим покупателям с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Табигый күннән эшләнгән яхшы сыйфатлы Белоруссия ая киемен үз тәҗрибәләрендә бәяләүчеләр аны башкага алыштырмаячак. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое мне удобно, самое главное. Ярминкәдә шулай ук Төркия текстиле белән дә танышырга була. Одеялар һәм мендәрләр, урын җир әйберләре, плитлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Белоруссия ая киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б элекеге балалар дөньясы бинасы үзәк сәүдә үзәгендә алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Популярный блогер, набравший сотни миллионов просмотров, Влад Алмазов приглашает на шоу для всей семьи «Иллюзионист». 5 октября концертный зал Сары Садыковой. Набережные Челны. Билеты в кассе или на сайте bileton.ru. Крутые фокусы ждут вас. 6+.